Башкортстан Республикасына юлга чыктым. Башкортстанның матур табигаты, таулары, урманнары. Тау башында жил тегермәннәрен күрәсез. Тагын бер тапкыр хозурланыгыз әле Башкортстан табигаты белән, дуслар. Бишкурай авылын күрәсез, дуслар. Менә монда да һәйкәл тора. Кемгә бу һәйкәл? Киров. Кировка. Ничә Кировка? Киров колхозы булган. Киров колхозы булганга, бу авыл уртасында Кировка һәйкәл куелган. Шулай ук бу авыл уртасында шундый матур күл, кызганыч мин камерага ала алмадым. Бик тезек авыл, йортлары тезек, юллары да әйбәт. Менә сез Башкортстандагы татар авылларын күрәсез, дуслар. Туймазы районы Бишкурай авылы һәм менә бу авылында яшәүче үзегез белән таныштырсагыз иде. Исемегез ничек? Исламова Зөфия Зәки кызы. Зөфия ханым, авылыгыз турында бераз гына сөйләгез әле. Борынгы авылмы бу? Борынгы авылы безнең авылыбыз, бик электән халык яшәп килгән инде, авылыбыз бик зур. Хәзер инде мәктәбебез, детсадыбыз, сельсоветыбыз бар, безнең как бы сельсовет центры булып торабыз инде без. Сез үзегез кайда эшлисез? Мин үзем Алтынказ Чанышев кул астында эшләйм. Менә 11 ел шушы хозяйствода казлар үстерү белән шөгыльләнәм. Күрсәтегез әле менә шушы бәбкәләрегезне, казларыгызны. Күрәгез әле бу бәбкәләргә. Әлеге вакытта монда 4000-дән артык бәбкә бар. Бу маточный патологиягә без риммалакка үстерәбез. Менә булар бар да нәселгә китәсе бәбкәләр. Ямыркалардан бездән бәбкәләр чыгачак. Кубатырлар булар. Менә бу күлдә балыклар сикереше. Менә бу урман аркылы гына безнең Шаран районы, Шаран районында Марилар авылы Янметова. Анда бик тырыш, уңган халык яши, электән безнең халыклар. Элек общались, хәзер общение юк, элек бит инде От юлы булган, безнең бүлдәккә йөргәннәр станция булгач, шуның аркы общение зур булган. Хәзер уже яшьләр татарча да белмиләр, элек беләләр имарлар. Туймазы районы, Бишкурай авылы. Анда чын татарлар безнең шикелле яшиләр, урман аркылы. 50 тонна балык йөзеп берим. 50 тонна? Бүгенге көндә. Волгоградтан алып кайтып, молекулаларын запускать иттек монда. Шулаймы? Булай кармак белән балык тотасызмы үзегез? Юк, кунакларына тота килгән. Безнең вакыт юк балык тотарга. Гомумән күлләр монда күп, шулай бит елгалар, буалар, Чишмәләр күп бездә. Безнең менә именно шушы Урзай баш төбәге чишмәләр, 21 чишмә бар бездә. Шушы чишмәләрне инде кулдан килгәнчә спонсор егетләр дип әйтәмме, эшмәкәр егетләр дип әйтәмме, төзекләндерергә тырышабыз инде. Халык менә монда Кызылга дигән авылда, бәләкәй генә чишмәдә бүтән ярты район килеп су җашыннан. Алалар машиналар белән килеп, Уфадан кайтсалар, Туймаздан кайтсалар, егетләр, кызлар весь тутырып китәләр, атны алып. Бик матур чишмә. Тегендәрәк кенә тау битәгендә Шифалы дигән бик матур чишмә бар. Анысы инде тауның өстеннән 30 метр аста чыга да, 20 метр төшә дә, тагын югала. Анысында нык Шифалы диләр. Бик бабайлар. Ниттек калдырдык, менә ярты ел тора, бузылмай шулсы. Бузылмай. Еллар буена тора, су бузылмай. Әйтәләр инде Башкортстанга күчеп киткәннәр күбрәк чукындырудан качып дип, һәм монда морзалар нәселеннән булган кешеләр дә яши дип. Монда 9
мурза только Буздак районындагы. Шул Казаннан көчүп келгенler өз вакытында кочкандар шукунурудан. Фамилиялары ничек аларның? Фамилияларын Еникеев, Чанышевлар, Кудашев, Терегуловлар, Чимбарисовлар. Точно сезгә әйтер. Менә сез үзегез Чанышев, генерал Чанышев нәселеннән. Сез бер-берегез белән аралашасызмы? Гомумән Чанышевлар нәселе бит алар киң таралган. Yok, күбесе белән аралашабыз, нитәбез, встречаемся, сөйләшәбез, нитәбез. Америкадан кайталар. Нидән карасагыз, Чанышев дигән профессорлар 400-дән артык кеше генә. Чанышев нәселеннән 400-дән артык профессорны. Ишламныкул дигән монда әйтүне безнең авыл бар, менә Сыртлановлар дигән. Ну, андсы вопрос тигешләр, Сыртлановлар инде кемдер татарлардан чыккан, кемдер башкортлардан ди. Бу мәсьәләгә без теге никертелмәйбез ансына. Ну, әле бүгенгә анда Думаның икенче созывында, Россияның икенче Дума созывында Сыртланов Аляска ниләр Сыртланов хәзер әйтәм Шәйхәйдәрләр утырганнар инде. Нидә Думада. Тимер юлында алар менә именно шушы Буздак аркылы үткәргәннәр, аларның теге ходатайствосы аркасында. Аның битендә балалары берсе битендә генерал армия булган. Беренче Бөек Ватан сугышында һәлак булгач, Бобруйский янында аны шуннан ала поезд белән кайтарып, шушында Шланыкулда җирләгәннәр. Шул заманда 16-нчы елны. И без менә әле шушы 16-нчы елның 100 еллыгына 2016 елны анда шушы аның память, аның хәбәр ташы язылган иске татарчада без шуны русчага яңарттык, яңа таш куйдык. И анда шушы Сыртлановларның бүтән хәбәрләрендә где-то бер мин Стәрлебаш районында Бакша дигән авылда таш язмалар укучы Венер дигән бер абзый бар. Шул Венер дигән абзыйны Стәрлебаштан алып килеп, шушы таш язмаларны укытып, biz альбом ясадык целый. Әйтәләр, сезнең авыл янынан катаржаннар юлы узганды. Сөйләгез әле бу турыда. Безнең бу Туймазы Вишкур ягыннан бит инде килгән ул юл безнең урман аркылы үткән булган. Анда әле бит бәләк чакта 2 күпер бар иде. Шул 2 күпер инде хәзер җимерелеп сафтан чыкканнар. Анда хәзер урман баскан. Шушы ул дальше китә бит инде. Нигә Уфага таба. Шушы безнең авыл аркылы үтеп, Киязбаш, Кызылга яныннан Урдай аркылы и Яңактауга, Искактауга киткән. Аннан дальше Уфага таба. Менә сезнең районда авыллар бик тыгыз урнашканнар бер-берсе белән. Менә бер авылдан чыгасың, икенче авыл башлана, икенче авылдан чыгасың, өченче авыл башлана. Монда бит инде татарлар теге Чукындырудан килеп башкорт җирләренә урнашканнар да инде. Алар җир матур, урман булган, су булган, чишмәләр булган. Игенчелек, малчылык белән да шөгыльләнергә условия булгач инде алар шушында утырып калганнар инде. Хәзер дә бер-берсенә ярдәм итешеп, бер-берсе белән аралашып яшиләрдер. Хәзер дә бер-берсе белән нык ярдәмләшәр. Әлеге инде элегрәк теге ат транспорты чагында киленнәрне бит инде только күрше авылдан алганнар бит инде. Теге еракка китмәгәннәр. Менә Шаран районыннан безнең бу як күп килгәннәр, Бишкурайдан, Туймазы районыннан, үзе безнең якын тирәктә авыллардан. Яңактау, Искактау, Агады, Арслан киленнәре безнең авылда да күпләр. Алар бик матур иттереп гаилә корганнар, матур иттереп яшәгәннәр, и бер-берсе белән общаться итеп, моңа хәтле дә матур иттереп яшиләр. Татарстаннан читтә яшәүнең кыенлыгы бармы? Без андый кыенлыкны сизмәйбез. Без монда үзебезне татар мөхитендә сизәбез. Без нәтиҗә кысырклаган или сез татар дип кемдер безгә басым ясаган кеше юк. Без үзебезне чын татар иттереп, хис иттереп, матур иттереп, үз телебездә саф татарча сөйләшеп яшибез. Әйбәт кенә, Аллага шөкер. Казаннан сезгә зур сәлам алып килдек. Менә сезгә Сөембикә журналы. Рәхмәт. Сезне бик мактадылар, сезнең гаиләне бу авылның күрке дип атадылар. Бездә андыйлар күп инде. Әйдә керәбез, әйдә керәбез. Рәхмәт итегез. 3 балабыз бар. 2 кызыбыз, 1 улыбыз дигәндә. Алар үзләре кайда яши? Алар үзләре кызлар эчендә яшәр бераз. Аны бар инде әйбәт. Берсе судья булып эшләп үзәктә. Бер кызыбыз врач безнең Туймазыда.